Xeyirli saat, hörmətli dostlar, Öfü vaqıtı 19 saat, siz Öfü vaqıtı tapşırığını tыңлайығыз һәм қарайығыз, біз әр вақыттағыса тура эфирда эшләйбез. 295-98 безнең тура эфир телефоны, Öfü қаланың коды 347. WhatsApp андары 237-37-40-24-24. Бізден шылтыратулар көтәбез. Һәм бурыстан нисек котылырга дигән тема алдык. Һәм бүген безгә кунакка Илнур Салаватулы Зариповты сакырдык. Ул юрист. Хәерле кис. Хәерле кис. Хәзер беренчедән ысын күңелдән безнең студиягә күрүемә бик шатмын. Һәм бөтә булган юридик һорауларны безгә әгәр дә безнең тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз, телевизорда карап утырган апайдар һәм агайлар шылтыратып сезгә һорау бирһә, мотлак рәвештә җавап бирһегез бит. Әлбәттә. Беләһегезме, күпчелек рәвештә һуңгы елларда дип әйтәйек микән, бик тә актуаль темалардан булып тора. Бу инде банкларга яһә микрофинанс оешмаларына халыктың күпләтә акса менән әйләнеше. Менә һезгә был хакта мөрәҗәгать итәләрме халык? Мөрәҗәгать итәләр. Кешеләрнең төрле хәл булып тора бит инде. Кемдер кредит алып түләп бетә алмай, кемдер достарына, тугандарына алып тора һәм уга акчаны вакытында кайтармайдар, һәм банк унан талап итә башлай. Һәм зарплаталарына шул ук вакытта приставтар һәм решениянең суд решенияларын турынан счёттарына апарып арест салдырып, кешеләрнең түләргә мөмкинчелекләре калмай, яшәргә лә калмай хатта. Шуннан һуң безнең уже кешеләр банкротлыкка дәгъва итә. Аллай. Менә һез юрист буларак күп еллар буе эшләйһегез. Һуңгы елларда күпчелек рәвештә нинди һорау менән безнең республика халкы һезгә мөрәҗәгать итә? Төрле һораулар була инде. Ул защита прав потребителей да була бит инде. Шуннан шул бурыстарды нисек кәметергә була, нисек аны юк итәргә мөмкин суд аша. Һәм гаилә эшләре була, нотариаль эшләр, мөлкәт белән бәйле. Җинаять эшләре. Җинаять эшләре күп. Менә беләһегезме, мин беләүемсә, тагыла банкларга менә алдан әйтеп үттегез бит инде. Банкларда, мәсәлән, өстәлмә страховкалар, штрафтар, монан да һезгә мөрәҗәгать итәләр. Буны аткарып сыгару кыенмы, юкмы? Ул страховкаларга килгәндә, уларның үзенең вакыты бар. Кредит алган вакытта һезгә бөтәгезгә лә билдәле инде ул страховканы мотлак итеп навязывает. Һәм ул страховканы кайтарыр өчен 14 көндәк вакыт бар. Ул беренче осрак инде, икенче осракта кредитты үзенең графиктан иртәрәк каплаһагыз, шул вакытта кайтарырга мөмкин. Менә мәсәлән штрафтарга килгәндә, чөнки һуңгы елларда дип әйтәйекме, кайбер кешеләрнең бәлки эш югалту, менә безнең бит инде пандемия булды бит инде. Ул вакытта күп кешеләр эшләрен югалтты. Эш югалткан сакта улар шул ук ипотека, кредиттарны вакытында түләй алмаган аркасында төрле штрафтар һәм инде пенялар да барлыкка килде. Бу штрафтарны, пеняларны алып ташларга мөмкинме, юкмы? Мөмкин. Ул законда статья каралган һәм уны суд аша гына алып ташларга мөмкин. Беренче, уны алып ташлар өчен банкка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Банк отказ бирә инде күп усактарда. Һәм шуннан һуң судка улар мөрәҗәгать иткәндә, встречный заявление алырга кирәк. Ошо пеняларны, штрафтарны алып алһындар дип. Менә минең дусым 2013-12 елларда кредит карта алган. Кредит картаһын ул көпләмәгәнме, һәм вакыт үткәч, бер 18-19 елларда кире шул акчаны түләргә тигән, унан алда бернинди дә аралыкта бернинди дә хәбәр булмай, әмма ләкин 17-18 елларда кире кайтарыгыз дип беренчедән коллекторлар шылтыратып, икенчедән хәзерге мәлдә суд приставтары был эште үз яена алды. Был вакытта был дөресме, юкмы? Чөнки мин беләүемсә, нисәләр үткәндән һуң, ел үткәндән һуң был кредит нольга бирелә дигән. Был дөрес фарызмы, әллә юкмы?
Әйе, ул беҙҙең вот мына практикалансек йыш осрай торған хәл ул кешеләрҙең 10 йылдан да үтеп китә бит инде ул элек алынған кредиттар, займдар булыуы мөмкин. Һәм 10 йылдан һуң, 15 йылдан һуң кешеләргә арест килгәс, счеттарында аҡсаларҙы приставтар списайта, һәм шунан ғына алар белеп ҡала үҙенең суд булғанын. Ул йыш инде мировой судьялар сығара, судебный приказ дип атала инде күп осраҡта. Ошо судебный приказ сығарылғандан һуң, һеҙ 10 көн эсендә, һеҙгә ҡасан белгәндән һуң 10 көн эсендә һеҙ мөрәжәғәт итә алағыҙ, возражение яҙып, судтар уны отменяют, һәм шунан һуң приставҡа яҙыр кәрәк ғариза ошо эште туҡтатһын өсөн. Һеҙ дөрөҫ әйттегеҙ, ул исковая давность дип атала. Кредитты алғандан һуң 3 йыл эсендә улар судҡа мөрәжәғәт итмәһә, уларҙың ундай мөмкинселек юғала. Әммә ләкин законда әҙерәк шундай не бар, улар өсөн выход, улар мировой судьяға яҙалар судебный приказ сығарыға, һәм бурысы булған кеше белмәһә, бернди дә ходатайство, ғариза яҙмаһа, ваҡыт үткән тип, шул саҡта суд сығара судебный приказ, һәм артабан уны суд приставтар исполняет. Мында беҙгә һорауҙа килеп еткән, хәйерле кис, автокредит һәм ипотека булғас, банкротство итеп булмай, тейеп ишетек, шул дөрөҫмө, юҡмы тип һорағандар? Юҡ, банкрот эшләргә була, әммә ләкин ул булған мөлкәт, автокредит булһа, автомобиль һатыла, ипотека булһа, квартира ҡалырға мөмкин. Ул һатыуға ҡуйыла аукцион аша. Шулай дип, хөрмәтле дуҫтар, һеҙ ҙә беҙгә шылтыратып үҙегеҙҙең барлыҡ һорауҙарығыҙҙы еткерә алаһығыҙ. 295-98-72, Өфө ҡалаһының коды 347, WhatsApp һандары 737-237-40-24-24. Барлыҡ һорауҙарға юрист Илнур Салауат улы Зарипов яуап бирер. Шылтыратығыҙ, яҙығыҙ, беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ. Тағы ла страховкалар тураһында һөйләштек бит инде. Беләһегеҙме, бар Мәсәлән, донъя булғас бөтәһе лә була бит инде. Һәм ошо осраҡта, мәсәлән, бер кеше икенсе кешегә матди яҡтан, материал яҡтан ниндәй ҙә булһа зыян килтергән икән. Һеҙгә мөрәжәғәт итеп, был эште ҡуҙғатырға мөмкинме, юҡмы? Эйе, мөмкин. Һәр бер үҙенсәлекле эш була бит инде, һәр бер ситуацияны ҡарар кәрәк. Менә беҙгә кешеләр мөрәжәғәт ителәр, беҙҙең сайт аша телефонды табалар күбеһе, былай беҙҙең социаль селтәрҙәр аша консультация бушлай. Ошо буйынса беҙ эшен белергә инде, нисегерәк килеп сыҡҡан, бөтөн нюанстары күп инде. Күпселек рәүештә ниндәй һорауҙар менән мөрәжәғәт итәләр? Күбеһендә күпселек инде ул ДТП булыуы мөмкин. Һәм бөтәгеҙ дә беләгеҙ инде ул ғаилә спорҙары күп бит инде, айырылалар. Шул проблема ул ипотеканы бергә йәшәгәндә алалар. Һәм айырылған саҡта шул проблема булып тора. Квартираны нисегерәк, кемгә ҡала, кем күберәк түләгән, шундай спорҙар килеп сыға башлай. Күпме алимент взыскивает, шундайыраҡ һорауҙар менән мөрәжәғәт ителәр. ДТП тигәс, бында инде юл хәрәкәте буйынса ниндәй ҙә булһа зыян килтереүселәр, йәиһә зыян алған кешеләр инде быға мөрәжәғәт итә инде. Мәсәлән, шул уҡ йәиһә инспекторҙың, йәиһә мәсәлән, шул уҡ суд ҡарары, бәлки суд булғандыр. Шул ваҡыттағы булған хәлдәрҙе лә һеҙ инде үҙегеҙ ҡабул итеп эшләйһегеҙ инде. Эйе. Шулай итеп, беҙгә мында һорау килгән. Хәйерле кис. 2015 йылда Миловский паркта фатирға ипотека алғанныҡ һәм мат капиталды ҡулландыҡ. Уны көтөп тормайынса, икенсе фатир алдыҡ. Әлеге мәлдә Миловҡа күсергә уй юҡ. Мин үҙемдең фатирымды һатып, Миловский парктағы
мөмкинме, юкмы, әллә кыенрак булыр микән дип сорагандар. Хаттарға мөмкин. Балалар барбыр үзләренең доляһын кертергә тиеш иде яңа алган фатирда. Монда бит мына мат капитал кулландык ди, бул Миловский паркта. Улар нотариуста обязательство ядалар һәм яңы ул Миловский парктагы фатирды хатып, улар ул яңы фатир алһалар, унда кертергә тиештер доляга. Или менә был әле яшәп яткан фатирга кертәләр дә бернә лә булмай. Аксаны үзләренең буенча куллануы мөмкин. Мына тагыла гаиләгә килгәндә, гаиләле ызгыштарда төрле була бит инде. Һәм инде безнең Башкортстанда һез беләһегез микән, юк микән? Бернинди статистика бар микән? Мына мәсәлән, гаилә һуңгы елдарда, мына 10 елдар, 15 елдарда безнең бит инде шундай терминология килеп инде, гаилә контракты дигән. Буның менән яшьтәр хәзер еш кулланамы, әллә юкмы? Ул хәттем еш кулланмай. Еш кулланһалар, мин уйлыйм, дөрес булыр, наверное. Безгә шылтырату бар тийләр, кабул итәйек. Хәерле кич, сез тура эфирда һаумыһыз? Алло. Алло, һаумыһыз, һез тура эфирда? Һез тура эфирда һаумыһыз, һорауыгыз мөмкинме? Алло, һаумыһыз. Һаумыһыз. Менә минең кызым кредит алдыла, сан түләй алмай битендә эшне эшләрне яптыра заводларын. Хәзер банкротство объявить ителә, банкротство объявить ителде, хәзер уже бер елда һигез ай үтеп китте. Ай һайын күчерәләр, суд булмаенча бала икән ул. Суммаһы нисә һум икән? Суммаһын мин белмәйм, суммаһын. Сумма хәзер бит доның алганына гетер 5 ел үтте. Бай без хәзер банкротствога уже мин ватырамда хатып, түләнем банкротствога оформлять итүннәр өчен. Зур рәхмәт һорауыгыз өчен. Менә шунда һорау безгә килеп китте. Беренчедән инде договорды кара кирәк, юристлар менән онда вакыты языла, нинди срок исендә улар бирәләр һәм примерно нинди срок үтә. Әмма ләкин эшләгән очракта анда финансовый управляющий була. Оның гаризаһы буенча суд 1 ел, ярым, 2 елга хәттем дә һузгандар бар. Алар һузу мөмкин. Онда яңа кредиторлар кирергә мөмкин. Ошыларды суд олардың гаризаларын карага тиеш һәм шуңа ул вакыт озынайтыла. Бер кредитор язһа, мәсәлән, ул 1 ай эчендә карала, икенчеһе инде 2 айга. Димәк, бернисә кредит, ни тиклем кредиттар күбрәк булһа, шул тиклем озаграк була. Озаграк булуы мөмкин. Башта бүтән кредиторды гаризалар күрһәтелмәһә, бүтәндә кайһылар була инде шундый сактар, кайһылар микрозайм ала. Мәгълүматты бирмәйләр беренче судка. Шуннан һуң судка кредитордан заявлениялар килә башлай. Шуңа озынайтыла. Ну, ул ситуацияны ныграк белә алагыз инде сайтта. Арбитражный судтың сайты бар һәм үдәйдең эшегезнең номерыгызды сайтта язып, онда бүтән мәгълүмат сыга. Нимә өчен откладывается, нимә булды, эш нисек бара, бер проблема бар микән онда. Димәк, асык мәгълүматлардан алырга була инде. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирда шәһәр 295-92-72, фукаларның коды 342, WhatsApp андары 2937-740-24-24. Бүген бездә кунакта юрист Илнур Салаватлы Зарипов. Барлык сорауларыгызны безнең тура эфир аша иткерлагыз. Һезнең өчен тагыла WhatsApp андары эшләй. Һез безгә шылтыратагыз, мөмкин аноним рәвештә. Без инде һава торышына күз алып үткәндән соң кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда Башгидромет-үзәктән хәбәр итүләренчә, иртәгә 20 декабрьдә республикалы һәм Өфөлә көндең аязайсан болытлы булуы. Бераз кар явуы, аерым районнарда юлларда бозлавык көтелә. Төньяк көнбайыштан һәм көнбайыштан талгын ел итә. Һава температурасы республикалы төндә 14-19,
Ойга айтканда 24 градуска тиклем күндүз 10-15 градус һавак. Өфөлө түндө 14-16, ойга айтканда 20 градуска тиклем күндүз 11-13 градус халкын болуу көз аллана. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Успейте забронировать путевку в санаторий «Зеленая роща» до конца года. Отдыхайте в январе. Лечение, питание, проживание всего за 2550 рублей в сутки. В новогодние праздники хочется кататься на коньках, играть в снежки, колдовать на кухне. Но больше всего хочется... Лежать на диване и смотреть хорошее кино. А теперь это еще и выгодно. Только в видеосервисе Винг вы смотрите кино, мы платим. Получите 500 рублей за любые 3 фильма. Поставишь следующий? Пультик подашь? Включайте праздники. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Xeyirli saatlar, hörmətli dostlar. Vaqtı öz eşin davam etə. Bizim tura efir telefonları o'zgarishi 295-97-72. Fıqalanın kodu 347. WhatsApp handары 237 240-24-24. Барлық сұрауларыңызды bizga шылтыратып, siz javob ала сақығыз. Біздің бүгін қонақта юрист Илнур Салауатұлы Зарипов. Біз башлап өткеннік бурыстардан несі құтылырға деген сұрау мұнан. Сіз мұна қазір бетінде көптәріне шундай құтылырға ярдам үшін банкротлық та барлыққа келді. Біздің республика халқы банкротлық мұнан еш қолланамы, жоқ му? Ол банкротлық енді біздің уже 7 ел тирәһе 6 ел эшләп келе. 6 ел тирәһе. Һәм ул вакытысында мен уйлайм, ул хатын күп кеше кулланмайды инде. Мен үземнең райондан гына алып, мәсәлән, мөрҗәгать иткәндәрен караһам, күп кеше әле ниндидер белмәгәндән куркыулык бардыр дип уйлыйм. Чөнки төрле информация килә бит инде. Кемдер курка, өйдә турып калырым дип, кемдер машина эштән турып калырым дип. Ул банкротство дигәндә ул аңлатмай бүтән нәмәне алалар дигән. Ул бар минимальный кешеләр бер өйе, бер фатиры турып кала инде. Яшәргә урынны каласак, мебель, бытовая техника. Шуннан прожиточный минимум зарплата хатта кала үзендә. Вот ана шул күп нидәре кешеләр белмәс, ул хатын күп мөрәҗәгать итеп бармайдар. Уйланалар кемдер, уйлай, мин лучше ул нисә миллионда түләйм. Шуңа куркалар инде. Безгә шылтырату бар тидер, кабул итәйек тә. Хәерле кич, тура эфирдә һаумыгыз. Һаумыгыз. Танышып үтәйек. Мәләүл калаһынан Райхана апай. Нинди һорауыгыз бар? Минем балалар однокомнатный квартира ипотекага алдылар, мат капитал кушып, аны түләп беттеләр. Хәзерге вакытта алар өйдәләр.
Шул үйде тедіп бітіресің, шул однокомнатныйда хатып, үйде тедіп бітірге үйде күсірге еген алады. Но опека разрешение бермей, не дейілер. Мат капиталды кері банкқа қалып қоя хағытылар. Шул дұрыс ме? Зор рахмат, һорауығыз өсің? Отдел опеки бермей екен, һеҙҙең осраҡта шундай разрешение администрацияға мөрәжәғәт итер кәрәк, аңлатыр кәрәк, менә беҙҙең өй төҙөлөп бөтөп килә, һәр ул фатирҙы беҙ һатабыҙ һәм балаларға мотлаҡ үҙенең доляларын яҙып бирәбеҙ. Мында инде шул балаларҙы һаҡлау законы эшләй башлай. Эйе, балаларҙы һаҡлау законы, ул закон кәрәк, әлбиттә. Ну, опять ул администрацияға уларҙың эштәре шул, улар балаларҙы яҡларға тейештәр. Но һеҙҙең яҡтан инде уларға күрһәтер кәрәк, что балалар урамда ҡалмай, уларҙың үҙҙәренең ҙур өйҙәре буласаҡ. Һәм һеҙ ошоноң өсөн уларға тәҡдим итергә тейешегеҙ фотолар, видео, өйҙөң нинди стадияла, күпме аҡса примерно ҡалды ремонтҡа һалырға. Ошо фатирҙы һатып, һеҙҙең шул өйгә күсерҙек хәлегеҙҙән килә икән, ошол осраҡта ризалыҡ бирҙәр тип уйлайым. Мына бит шундай үзенсәлекле ҡыҙыҡ ҡына ситуация бит инде. Тағы ла беҙгә һорау килеп еткән, һаумыһығыҙ, беҙҙең шундай һорау. Фатир алғанда килен кеше заемщик булып инде. Хәҙер 7 йыл бергә йәшәмәйҙәр, айырылыштылар. Ул хатын бер ерҙә лә эшләмәне. Фатир минең, әсәй кеше комнатаны һатып первичный түләнек. Ҡалған хаҡын улым түләне. Ул әҙәм һаманда прописканан төшмәй. Нисек быны төшөрөргә тигән? Ул опять үҙенең ситуацияны белер кәрәк. Кем унда собственник? Собственник улы ғына булһа, бер кеше, ул суд аша прописканан төшөрөргә мөмкин киленде. Так, мында бит инде, мында иң беренсе кем пропискала... Һәм нисә собственник? Уларҙың раздел имущества булдымы, юҡмы? Булмаһа, ул ваҡытта ипотека түләнеп бөтә һәм собственник булған кеше прописканан сығара. Эше ауыр түгел, анда үҙе лә образец интернеттан ҡарап, яҙып ебәрергә мөмкин судҡа. Ошо булған бөтә һорауҙарға, мәҫәлән, һеҙгә халыҡ мөрәжәғәт итергә мөмкинме, юҡмы? Эйе. Шулыҡ интернетта, мәҫәлән, Илнур Зарипов тип яҙһаң килеп сыға. Эйе, анда телефондары килеп сыға, беҙҙең адрес, беҙҙең офисҡа ла килергә мөмкин. Һәм беҙҙең консультация бушлай, бөтөн булған һорауҙарға яуап бирәбеҙ. Уның алдынан, әлбиттә, беҙ һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ, хөрмәтле дуҫтар. 295-92-72 беҙҙең тура эфир телефоны, Өфө ҡалаһының коды 347, WhatsApp һандары 2937-24-24. Һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ һәм инде мотлаҡ рәүештә WhatsApp һандарына ла яҙып үтә алһағыҙ. Беҙ барлыҡ һорауҙарығыҙҙы беҙҙең юристка юллаясаҡбыҙ, Илнур Салауат улына. Беҙ банкротлыҡ тураһында ентекләп һөйләшә башлағанныҡ. Унан алда Тимәк, банкротлыҡ ул нимә ул? Беренсенән, әлбиттә, кеше иң беренсе ҡурҡа, өйһөҙ, фатирһыҙ, машинаһыҙ тороп ҡалырмын тип ҡурҡа инде, иң беренсе осраҡта. Яҡшы яҡтарын һәм кире яҡтарын әйтеп үтһәк, бик һәйбәт булыр ине. Яҡшы яҡтан инде ул беренсенән яңы биттән тормош башлайһың, бурысһыҙ. Ошо нисегерәк ошо ситуация килгәнде аңлап, анализ эшләп, ошо ситуация бүтән эләкмәҫкә тип тырышаһың инде. Әммә ләкин 5 йылдан һуң беҙҙә закон, кем беләйен, донъя хәлен белеп булмай, беҙ бурыстар килеп сыҡты икән, 5 йылдан тағы банкрот итергә мөмкин. Закон беҙгә рөхсәт итә. Һәм минус яғы инде уның 3 йыл буйына етәксе булып эшкә керә алмай, һәм главный бухгалтер була алмай. Һәм һеҙ барыр ҡараш черный список тип атала инде, ошонда булағыҙ, кредит алып, былай да алып булмай, 5 йыл тирәһе шул кредит бирмәйҙәр. Тимәк, берендә һәм инде кредит бирмәйҙәр, был 5 йыл буйынамы, әллә ғөмүмән ғүмереңдә бирмәйҙәр? 5 йыл буйына. Әммә ләкин ҡара мынан яҙылып ҡуйылғанды. Шундай ситуация булды. Әлбиттә, ул информацияны бюро кредитных историй тип атала. Унда үҙегеҙҙең историяны 2 мәртәбә алырға мөмкин. Госуслуги аша
һәм онда бүтін информация қала инде ул барыбер. Банктар уны қарап тора. Шуңа несе керек ните инде күп каялар бирә, каялар бирмәй банктар. Мына гаилә кодексына кире әйләнеп кайтканда, бында балаларды яклау законы бар бит инде. Һәрбер бала үзенең өлешен фатирда, өйдә булырга тиеш дигән бит инде. Күпселек рәвештә бер өйдә хатам тигәнсе күпме генә проблемалар барлыкка туры килә бит инде. Буның шундай хәлдә үткәреп үтерүсен иң беренче нимәләр эшләргә кирәк? Бұл инде шул кала хакимияте яиһә авыл хакимиятына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Улардан ризалык алыр кирәк. Күп очракта инде хакимият ул ризалыгын бирә, отдел опеки ул аңлап тора. Кеше үзенең эше менән бәйле икенче калага күченеп китәргә мөмкин. Һәм күп очракта алар ризалыгын бирә. Бирмәгән очракта инде һез уга исбатларга тиешегез, нинди һезнең килеп сыккан шундый хәл, что һез үзегезнең фатирыгызды хатыра кирәк. Монда һорау килгән, әгәр дә фатирды һаткан очракта 13% налогты түләмәс өчен нимә эшләргә кирәк дигән. Әгәр дә был фатир 3 елдан кем булган бу хаты, хатып алгандан. Налогты түләргә туры килә инде ул. Ошо якын булган тугандарыгызга хатырга мөмкин. Ошо сұрақта налог булмай инде. Һәр 3 ел түгел дә 5 елга күбәйтелде ул. 3 ел элек. Һәм ушул хакка хатагыз инде. Хатып алусыга. Мәсәлән, 5 елдан һуң яшәп, һин фатирды хатып киттең икән, ебәрдең икән, бу осракта 13% налог булмай. Ул вакытта булмай. Шулай дип, без инде тагыла җинаят эшләре буенча һезгә мөрәҗәгать иттеләрме, юкмы? Мөрәҗәгать иттеләр. Бу осрактарда эш кыенрактыр инде, бит. Шулык эш һәм инде гаилә граждандар кодексына караганда. Кыенлык тип инде ул һәрбер специалист бар, үзенең юнәлеше бар. Мәсәлән, бер юрист ул үзенең һәйбәт белгән өлкәһе, мәсәлән, ул җинаят эшләре менән ул адвокаттар инде шуннан булша. Безнең оешмала адвокатта бар, җинаят эше бар икән, ул кеше шуннан белгән кеше консультация бирә, шул эшләрен эшләргә мөмкин булһа, эшләрде эшләй. Кемдер банкротство менән алып бара, конкретно булган банкротлык эшләрде. Ниндидер юрист гаилә эшләре менән. Шуга бер кеше бөтенләй белә дип әйтеп булмый инде. Һәрбер кеше берничә юнәлеш кенә алып бара ала. Чөнки ул үзенең нидәре белеп алган кеше җинаят эшләрен алып бара икән, ул шул юнәлеш буенча күп нәмәне белергә мөмкин. Тагыла шундай кызыклы һорау, нинди дә буга эштәр менә төпләрәк һөрәгәндә истә калгандары бармы? Һез моны аткарып сыгарган. Ондай эштәр күп булып тора. Чөнки кешеләр уйлай, үзләренең ышанычларын югаталар, менә килеп сыкмай дип инде. Без шундый очракта шулай әйтәбез инде, менә әйдәгез эшләп карайык. Һез эшләп карагыз, һез беләгез килеп сыктымы, юкмы. Без шундый очрактарда улардан бернинди дә түләү нидәрен алмайбыз, һөйләшәбез. Килеп сыкха, шунда үзебезнең условияларда ядабыз. Мәсәлән, безнең шундый банкротство буенча тоже килеп сыккайны. Онда икенче оешма Мәскәүдән башлагайны эште. Һәм безнең, ул кеше квартираһын уже торгига куйгайнылар инде. Һәм безгә мөрәҗәгать иткәндән һуң, онда юристлар судка ла йөрмәне, шулай, как-то самотек менән китте инде. Безгә мөрәҗәгать иткәч, без судка йөреп, оның авылдагы бер өйдә
аукционда нетіп тақдим етіп, оның бір үйі бар іне. Һәм бұл квартиралар ысынында яшагас, бір единственный жилье етіп қалдырып, шул үйге алыштырдық. Шаны сүйғатыра керекмей, түрлі хәлдер болып тұра, һәм шул ішін түгіне әттім еткіріп, эшләргә керек. Түрлі проблема бұхала? Her bir ninde de buha kıyınlık zakon yağынан келіп sıkmahala, her vakittağısa ninde de buha yolдар бар indi, eşlep qarağa karakterinde. Yolдар бар, әлбетте. Мен ойлайым, түрлі yolдарды eşlep qara керек. Dostlar, biz indi Tuğra efirde işleyimiz. 295-92-72. Öfü qalhanın kodu üstüde 47. WhatsApp handары 2-37-37-40-24-24. Барлық болған хоравдарығызды біздің юристқа хорау бере алағыз. Біздің юрист Илнур Салауатұлы Зарипов бізді қонақта. Біз indi музыкал тәневізге тұқталып болғандан керейланып қайтарбыз. Біздің каналда қалағыз. Yanımdan kadirlirak, hin bit minin terragim, birga tepkin yürekler, tek şul telagim. Yanımdan kadirlirak, hin bit minin terragim, birga tepkin yürekler, tek şul telagim. Hin minin tulgan ayımı tapiyayın, birga bulayın. Hin minin tulgan ayımı tapiyayın, birga bulayın. Muhabbet, kuya dinlerge kanat, koşlarday talpınamın, kukterge para. Ey tılsımlı muhabbet, kuya dinlerge kanat, koşlarday talpınamın, kukterge para. Hin minin tulgan ayımı tapiyayın, birge bulayın. Hin minin tulgan ayımı tapiyayın, birge bulayın. Ayımı tapiyayın, birge bulayın. Hin minin tulgan ayımı tapiyayın, birge bulayın. Yalqınlıq hislərimdə alıp koy yüreğine, osurğa bulğan tilek tekindəginə. Yalqınlıq hislərimdə alıp koy yüreğine, osurğa bulğan tilek tekindəginə. Hin minin tulğan ayımı tapiyayın, birge bulayın. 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 Tapiyayın, birge bulayın. Hayırlı saat hürmetli dostlar, öfü vakıta uduğu işin devam ete. 2-95-92 öfü qalağının kodu üstüde 47. WhatsApp handары 2-40-40-24-24. Biz buruslardan isi kutularga tegen harauğa yavap edileybiz. Barlıq ninde yuridik haraulарығыз бар mutlaq ravuşta bizge şıltıratıp, uzigizden haraulарығызды bizdeki bulgan konakka, yurist Ilnur Salauatұлы Zaripovға harau bire alağız, şıltıratığız. Biz indi her vakıtağısa Tuğra efirde işleybiz. Min bilewimse bizden şıltıratı бар, evet. Kabul etəvəd, xəyirli ki, siz Tuğra efirde havmağız. İsəməsiz. Tanışı ötəyim. 82 yaşlıq opayım.
Минем 10 ел элек килдем мен монда туймазыга, иптәшем белән 1 миллионга звонок сатып балаларыма бирдем. Килеп күченеп килдем. Шуннан инде яши торгач, бабайым үлеп китте. 2 ел таман назад кызым аварияга эләгеп үлде. Шуннан без шушында бергә торган вакытта, аның 45 мең кредиты калган булган. Шунда бергә генә торгач, инде мине инәсе буларак, улы инәсе буларак, ул бездә корын дип алып килгән иде. Шуннан соң инәсе буларак, инде нотариустан миңа 6 квадратный метр жер доля бирделәр. Бер бүлмәне шул нидән, торган урыныбыздан. Раз мин нотариустан ул мине алгач, кредит менә доляны алгач, улым әйтте инде, или нәне платишь, или отказываешься ди. Но менә мин үземә хәзер анда торырлык булмагач, үземә бер җирдән 4нче этаждан нидән йорт сатып алдым. Нидән 4нче этаждан, общежитиедән. Шуны 260 меңгә алдым. Әле 70 меңе түләп бетмәгән. 28 мең пенсия алам. Менә шушы приставлар 45 мең акча 200 меңгә менгән. Шушыны 200 меңгә белгәч, менә 4 айлык безне чакырганнар иде. Менә син папа түләмәссең дип Липтова дигән судья түләмәссең апа дип кем тотып кала? Приставларның язулары да бар. Минем хәзер менә мин 3 мең акча алам хәзер. 4нче ай 3 мең акча алам. Моның белән ничек? Мин хәзер менә больницадан 5нче көнне генә чыктым больницадан. Шуннан соң хәзер инде мин менә кемгә барырга? Такси yolla бара башласаң, һәр берсе 200 тәңкә. Туймазының үзенә мин монда субхан кулы торам. Апай, без һезне аңланык. Кешеләргә барсанда мин 2 тояк белә йөрим. Рәхмәт, безгә шылтыратканыгыз өчен. Менә шундай аяныслы хәлләрдән бере булып тора. 3000 генә пенсия кала. Бу хакта нимә эшләргә? Беренчедән инде суд приставтарына гариза язарга кирәк. Прожиточный минимум дип атала. Бер кешегә ул 15 мең тирәһе уның как минимум калырга тиеш. Яшәргә, продукт алырга. Һәм икенчедән белер кирәк, күпме сумма унан суд взыскивает. Чөнки ул мәсәлән 100 меңлек доля ала икән, ул мөлкәт 100 мең тора икән, ошо стоимостьтан күбрәк булырга тиеш түгел бурысы. Шуны белер кирәк. Һәм өченче инде карар кирәк оценканы. Дөрес эшләгәндәр микән оценканы. Шул нигә төплерәк итеп карап, документларны, ул документлар нотариуста бар. Нотариус аңлатып бирергә мөмкин. Һәм суд өченче приставка бара кирәк. Димәк, беренче осракта иң беренче ул гариза язарга кирәк суд приставтарына. Шул ук прожиточный минимум калган өчен яшәү минимумы өчен акча кирәк. Һәм икенчедән яңынан оценка эшләргә кирәктер инде. Кара кирәк, дөрес эшләнгән микән ул? Кайбер бер осракта күп итеп эшләргә мөмкин ул. Чөнки ул кредитный организация заинтересован күбрәк акча кайтарырга һәм улар үзләренең оценкалары менән оспаривать итмәһәң, шулай торып кала ул нотариуста. Зур булып. Һәм инде өченчедән нимә эшләргә кирәк? Өченчедән судка барырга кирәк. Ошо булган документлар менән бер инде дөреслек булмаһа, суд карарына жалоба язарга кирәк. Срогын карарга инде үткәнме, юкмы? Онда тоже. 295-92-72 безнең тура эфир телефоны, фәкаланың коды өсидә 47, WhatsApp хандар 737-24-24. Безгә янә шылтырату бар тидар, кабул итәбез. Хәерле кич, тура эфирда һаумыгыз. Һаумыгыз, хәерле кич. Таңлайбыз һезнең һорауыгызны. Менә һорауым бар иде. Безнең бит пенсияның отайттылар. Бына общий стаж хатын-кызларга 37 ел булса, иртәрәк китә алабыз микән пенсияга? Менә шунда һорау. Рәхмәт, безгә шылтыратканыгыз өчен. Опять ул нидә карар кирәк? Стажды, бүтән булган документларды менә архивтан күтәрергә кирәк. Кайбер бер кешеләрнең трудовой книгалар вис күрһәтелмәгән бит инде.
Үдейдің районда пенсионный фондқа барып, онда ханап алыр керек. Онда өздерінің специалисттар бар, бүтінімі көрәттілер. Хедге лучшырақ болыр, письменном не тәгід. Мұржағат етәгід. Бір экземпляр хедде қалғын, отметка мұнан, қайсан алдылар, кім алды, һәм яуабын алыр керек. Әлбетте, нумерация мұнан алырға керек. Чөнки булай менә күп кешеләр шулай киләлә, миңа яраймы, юкмы, анда карайдар да тиз генә һәм һүз менән генә һөйләшеп киттеләр. Безнең инде менә шул особенно пенсионный фонд менән эш иткәндә, приставтар менән, суд менән мотлак рәвештә копиялар, бүтән документларның копияларын үдәгә эшләп алыр кирәк. Демәк, нимә эшләмәһәгә дә, хатта безнең бит инде юристлар тәкъдим итә һәр вакыттагыса, хатта кредит түләгәндә лә бөтә булган чектарын, кредит ябылмас борын, бөтәһен дә хаклап калырга дигән. Бұл операциялардан һәм инде булдырга була. Бурыстардан тагыла котылу сарахына без кире әйләнеп кайткыбыз килә. Чөнки иң актуаль темаларның бере булып тора. Бурыс түләмәй йөреп, мәсәлән, вакыт үтте икән ди. Бу инде үткәндән һуң безнең бит инде иң беренче кемдер эш башлай? Ул да буга коллекторлар. Коллекторлар менән үзеңне ничек тутырга? Коллекторлар шылтыратта инде үзең уверенно тутырга инде һөйләшер кирәк. Суд приставтарына мөрҗәгать итәм дип, уларның шылтыраткан вакытын язып бара кирәк, нинди сообщениялар җибәрәләр. Уларның хәзер закон о коллекторах дигән яңы бар бит инде һәрбердә эшләп килә закон, һәм ул бурысы булган кешеләрне яклай. Чөнки үзе ихләйдер инде, ничә ел элек кенә. Хәлдәр бик аяныслы булды. Безгә яна шылтырату бар. Кабул итәйек. Хәерле кич Тура эфирда. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Һараугыз. Минем менә шундый вопросым инде Зариповка. Мен 2004-2005 елны налоговый вычет 23 мең алдым. Менә яңа фатир алдым да, менә хәзер мин шушы фатирга Менің хокугым бар микән яңадан налоговый вычет алырга? Шунда һорау. Һез официально эшләп йөргән булһагыз, 13% зарплатадан күсеп барһа, һезнең андый мөмкинчелек бар. Тулырак мәгълүмат инде ул. Буны ике тапкыр алырга мөмкинме? Оннан налоговый инспекциялар интергерак, чөнки ул нигә кайдалар лечение үттең икән, ягъни укуга түләнең, бер мөлкәтте һатып алдың икән, уларны кайтарга тиештәр. Бүтән нәмә налоговый инспекциялар аңлаталар инде. Юк, һатып алуга тиде инде ике тапкыр фатирды. Һатып алган сакта. Анын хәзер мин әйтә алмыйм, үзен төпле итеп кара кирәк, үзенең ситуацияны кара кирәк. Менә кире коллекторларга әйләнеп кайткым килә. Чөнки шул 5 ел элек, мәсәлән, 7 ел элек дип алайык микән, коллекторлар нимә генә эшләмәй торган. Хатта, мәсәлән, осрактарда булды бит инде Силәбелә, мәсәлән, бөтә булган, мәсәлән, скорый подстанциясына шылтыратып, бөтә булган вызовтарды туктатып, скорый ашыгыс ярдәм машиналары, хатта вызовка сыгалмаган осрактарда булды бит инде. Ишеккә язып китүләр, бында должник яшәй дигән һүзләр менән. Һәм инде үзенә генә түгел, хатта икенче кешеләргә зыян килтереп, шылтыратып, тугандарын куркыткан осрактарда күп булды бит инде. Хәзерге мәлдә был законда, мин закон рәвешендә суд приставтарлар булар хакында күзәтеп бара. Был эш һезгә мөрәҗәгать иткәндәр булдылар, мәсәлән, алименчиктар менә ошлайтып зыян килтерә дигән һуңгы елларда. Менә бүген генә миңа шылтырату булды, Күмертаудан шылтыраттылар. Онда шундый ситуация инде, бер егет бурыска алган займдар күп итеп, һәм тугандары уга ярдәм итәм дип,
кредит алып, кимдир булай үзләренең йыелган акчаларын биреп, уга биргәннәр инде. Шуннан соң ул коллекторларның әлһаман шылтыратулары бетмәй. Монда инде уларга түләр алдынан коллекторга түләргә булдыгы икән, улардан справка алыгыз. Шул хәттем долг, бурыс бар. Менә һәр шул бурысты түләйм дә, менә бүтән һезгә ни булмай, берни дә һораудар булмаячак. Шундай документ булһа, һез куркмайынча түләй алыгыз. Мәсәлән, шул коллекторларга әйтергә мөмкинме, юкмы? Миңа бүтән шылтыратмагыз, судка бирегез дип, һәм суд аша суд приставтары үз эшләрен эшләр дигән. Менә ошолай әйтһәгез, һез дөрес булыр ине. Чөнки һез хәзер менә шул мин алдан әйтеп киткән һәм справка бирмәенчә һез уларга түләп барһагыз, суд карары булмаенча түләһәгез, улар проценттарды өстәйдер бит инде. Һәм күп очракларда уларда ошо кредит договорларының сроктары үткән, исковая давность дип атала инде, 3 елдан күбрәк үтә икән, вакыт судка бирмәйдәр икән, ул договорнан бер нәмә эшлә алмайдар. Шуга улар ошо шылтыратулардан куркыталар, эш урыннарына шылтыраталар, социаль селтәрдә төрле нәмәләр язалар бит инде куркытып. Һәм кеше нимә эшләргә белә алмай, акча эзләй, төрле урындан бурыска ала, артыгымнан түләй бит инде. Күп очракларда шулай түләп куя. Уларның менә бүгенге көндә уларның артынан надзор нык күсәйтелгән, суд приставтары контроль алып бара. Һәм ул коллекторский компанияга лицензияларын алыр өчен уларга бик кыйбат чыга. Шуга алар бер клиент өчен генә, бер дөрес эшләмәгән, түләмәгән клиент өчен үзләренең лицензияларын югаталар кимәй. Һәм шуга алар ошо обращениялардан, жалобалардан куркалар. Шуңа уларның яктан нык давление килә икән, закондан тыш эшләйдәр. Куркмаенча суд приставларына мөрәҗәгать итәргә кирәк, гариза язарга кирәк. Мин үзем дә ишеткәнем бар, нисек мона минең якын кешеләрем дә һөйләгәнем булды. Улар каты итеп һөйләшәләр беренсенән, икенчесенән, бер ниндәй дә нисек әйтергә, уважение күрәтмәенчә, һин дип, һез түгел дип, һин дип мөрәҗәгать иткән осракта был законда бозу буламы, юкмы? Законда бозу була. Уларның һөйләшү регламенты бар. Кеше менән исем, атаның исеме менән алар мөрәҗәгать итәргә тиеш. Һәм бар нисек мәртәбә көненә шылтыратырга мөмкин. Һәм улар һия үзеңә генә шылтыратырга тиештәр. Якындарыңды куркытып, олуг кешеләр булырга мөмкин, инде ата-сәйдәргә шылтыратып куркытырга мөмкин. Уларның һаулыктарына зыян килә бит инде. Шуга улардан шундай бер хәл белеп калдыгы икән, уларның яктан мөрәҗәгать итәргә кирәк приставларга. Төрле хәлләр булып тора, һәм инде мин страховка турында ла һүз кузгаткым килә. Кайбер бер кешеләр зыян күреп, үзе страховать иткән страховой дан акча алмай какшап йөргән кешеләр дә бар. Безнең республикала бындай эшләр менән дә булышагызмы, юкмы? Ул эштәр менән дә еш. Һәм мәсәлән, шул ук страховканы әзрәк түләү осракта. Мәсәлән, зыян күрү күләме зур икән, әмма ләкин улар акчаны бик әз генә страховка түләнде икән. Был хакта. Онда эшләр менән эшләгән бар. Улар бит инде үзләренең клиентларына әзрәк түләр өчен үзләре добровольно түләп бармайдар. Шуңа көтәләр, пока судка бирәләр. Анда кайбер кешеләр бирмәй бит инде, шулай үтеп китә аның вакыты. Уларга судка бирү вакыты 3 ел. Һәм судка биргәч тә улар оценканы эшләргә мөмкин бит инде. Шуңа оценканы яңадан оспаривать итеп, эшләтеп, үзенең дөрес итеп эшләп, күпме
ысынында зыян көргәнһегез бит инде. Оның бар бернисә УТС дип атала, шунан восстановительный эштәр. Шуларда специалист андай оценщиктар исәпләй һәм суд аша оны взыскивать итеп була. Тагыла был страховкалардан тыш безнең мәсәлән ниндәй дә булһа вазифа башкарган кешегә язган мәсәлән вазифала ултырган кеше мәсәлән яисә ничек тә булһа үзен дөрес тотмай ган сакта был вакытта һезгә мөрәҗәгать иткән кешеләр булдымы? Мәсәлән кем дип әйтәйек, полициялә эшләгән, яисә шул суд приставларында эшләгән, яисә икенче өлкәләрдә эшләгән кешеләрнең үзенең ничек дөрес тотышын күрешүенә ондай осрактар менән мөрәҗәгать ителәр. Төрле ситуация булырга мөмкин. Ул администрациялар принимать итмәйдәр. Мәсәлән, полициялар дөрес оскорблять иттеләр, мәсәлән, бер әйберде алып кире бирмәйдәр. Шуннан һуң приставтар счеттан артыгын акчасын алып калдылар. Ситуациялар төрле инде. Ул вакытта безнең общий гына ниндәй бер порядок, без нимә эшләргә тиешбез. Беренчедән, ошо һезгә зыян килтергән вазифалы кешегә гариза язаһың, уның итәкчесенә. Һәм шул ук вакытта мөмкин инде параллельно шул ук райондагы прокурорга язырга. Улардан явап алыр кирәк. Ошо яңыш эшләгән эшләрен үзгәрмәй икән һезнең ситуация, ул вакытта административный иск судка мөрәҗәгать итәргә кирәк, административный иск менән. Һәм ул вакытта инде ул как крайняя мера була инде. Иң беренче уларның организацияларына, итәкчеләр белән ошашып һөйләшергә, язырга, шулай эшләргә мөмкин. Беләһегезме, моны хәзер генә безнең бит инде туймазыннан шылтырату булды бит инде. Был апайга без кире мөрәҗәгать итәбез, 2 яшьлек. Уга кем ярдәм итәргә? Бушлай юрист апай шылтыратып әйткән. Ул апай миңа мөрәҗәгать итһен һәм инде мин уга бушлай ярдәм итәм дип. Менә шундай да осраклы хәлләр була. Был программаның шулай дип һезгә файдаһы тию бик шәп инде, достар. Шуга шылтыратыгыз, үзегезнең проблемаларыгыз белән бүлешеп үтегез. Без инде һәр вакыттагыса безнең режиссерыбыз кыскырамында туймазынан апай шылтыратыгыз, зинһар, безгә яңадан студияга, без һезне бәйләнешкә индерәбез. Һезгә эшләгән сакта иң беренче кыенлыктар нимә булып тора? Эшегездә. Иң беренче инде халык менән эшләү, ул кешеләр менән, кешеләр күптәр эмоция менән килә бит. Эмоция менән килә. Вакыт үзенчә ала бит инде, ул аны хатты ебәргәнсем, кире алгансым вакыт үтә бит инде. Кешеләр Менә эшләмәегез дигән кешеләр дә бар. Шулай да бар. Һез эшләмәегез, менә кайбер кешеләргә шуны аңлатып булмай. Чөнки ул любой организацияга хат яздың, онда уларның явап бирергә 1 ай вакыт бар. Без оны явап алмайынча судка бире алмайбыз. Улар не принимает инде. Шуңа вот шундый ситуациялар тоже булып тора, но ул хаттым күп түгел. В основном кешеләр аңлай. Без инде иң уже улар менән договор эшләгән сакта аңлатабыз. Шундый вакыт ала. И әйтергә тырышабыз инде күбрәк итеп, чөнки белеп булмай, ул явап бирмәһә, безгә аның артыннан үзебезгә барып алыр кирәк, яңадан калдырыр кирәк. Шундый шактар да була. Һәм судта судья может отпускта булырга, либо больничный тоже. Шундый ситуациялар төрле булып тора. Демәк, дөнья бугас барыгыла була бит инде. Бер вакытта әгәр дә ниндәй дә проблема барлыкка килһә, төшенкелеккә бирелмәй, уйлап һәм инде һывык йөрәк менән дип әйтәйек инде, үз эштә эшләргә характердан дип уйлыйм. Шулай.
Тағылам, біздің бітінде бұрыстан несі құтыларға теген, ол ең бірінші әгерді әдің бұрысығыз көп екен. Несі міңден хуң бұл енді банкротлыққа беруге мүмкін? Біздің әлігі вақытта екі түрлі банкротство эшләп келе. Ол 500 меңгә хәттем бар. Ол бушлай банкротство дип атала инде. Ну бушлай дигәне инде ул үзенең бар күп ниләр инде. Һезгә мөрәҗәгать итәргә була инде. Шулай итеп, мин һиңа зур рәхмәтемне белдерәм. Илнур Салават улы Зарипов бездә кунакта булды, юрист. Без инде бурслардан ничек котылырга дигән сорауга җавап эзләнек. Зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен.